Selam dostlar. Sizni layıqlı hitning yangi unligi, yangi hitlari bilan tanıştırıga deb studiyaga aşqınıp kelib kirdim. Topşuruv barışında estradaning populyar ham yangi isimlarini ko'rarmiz. Artistlarning qiziqli yangilikları turunda сөйләшеп alırmiz. Siz ko'nglingizga xush kelgan Jirishim Maydan.tv saytına kirib tovush beriga unutmag'iz. Demak, başlaymiz. Yuliya Talxina Tatar estradasında yangi isim. Olayda jirshi Bashqirdiston tomoshachilarning ko'nglini yovlarga ilgirgan indi. Layıqlı hitda Yuliya Talxina mening gullarim jiri bilan qatnasha. Yuliyaga o'ngishlar tilab qolamiz. İlsafның гармонда ойнағанын көргеніңіз бар идimi? Jirshi yaş şaqların esке alып гармонда ойнаған.
Хәтерлисезме? Язга чыгуга авылның төрле ягыннан гармон тавышы ишетелә. Хәзер юк, бетте. Авыл бетте. Гармон тавышлары бетте. Бик кызганыч ди ул. Кайфыңны төшермәр Илсаф абый. Син уйнагач хәлләр алай ук кызганыч түгел бит. Иң мөһиме бу һөнәргә улларыңны да өйрәт. Илсаф алай дип уйламадым. Bakkan şişmelerinin su tavışın yaratam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, yaşağım müterdim uylamadım. Yaşağım atur şağım üterdim uylamadım. Su boyunda su eğlene, tulgana kübeklene. 18'de 19'da var dünyası eğlene. 18'de 19'da var dünyası eğlene. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Yaşağım atur şağım müterdim uylamadım. Yaşağım atur şağım üterdim uylamadım. Şakların gel şokların senin de üter eli. Olma kebek matur şağın isine düşer eli. Olma kebek matur şağın isine düşer eli. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Yaşağım atur şağım üterdim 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 uylamadım. Üterdim uylamadım. Равил Галиев күңелле мәшәкатьләр белән мәшгуль. Кышка әзерләнә, кайын себеркеләр җыеп куйган. Карап үтик әле. 25 кием
25 бар гына бар әлемдә. Экологик яктан чип-чиста мунча себеркесе әзерләдек ди Равил әфәндем. Җырчының туган ягызына кайда мунча себеркесе диләр икән. Ә кайбер якларда аны пинник яки миллек диләр. Ә сездә ничек дуслар, безгә дә язып җибәрегез әле. Ташлама мине, ташлама, гел минем жаннарымда уян, актык көннәремә кадәр. Ташлама мине, хыян, ташлама мине, хыян. Ташлама мине, ташлама, ышандырып син мине, егет, мәңге күзләрем йомганчы. Ташлама мине, ташлама мине, ташлама, рәхәт бит син барлыкны тоеп, йөрәккә йомсын кат типкәнче. Ташлама мине, сөеп, ташлама мине, сөеп. Ташлама мине, ташлама, гел тур сафлыгыңны чәчеп, соңгы сулышыма кадәр. Ташлама мине, яшьлек, ташлама мине, яшьлек, ташлама мине, яшьлек. Бүген бездә кунакта талантлы җырчы, Татарстанның танылган буйдак егете Илназ Гарипов. Сәлам. Сәлам. Татарстанның Дигәч, халык артисты дип әйтә торам. булыр Алла бирсә, бирсен Ходай. Ничек хәлләр? Аллага шөкер. Бер Исән сау кичкә килешек. ятабыз. Афәрин. Хаватыр шәйбәт, яхшы. Менә быелгы җәй прям русча әйтсәк эталонный җәй булды. Ничек соң узып бара гомумән? Әйбәт.
Яңа җырлар, яңа клиплар. Барсы да җайлап кына бар. Яңа җырлар, яңа җырлар, яңа җырлар. Яңа клип, яңа җыр, яңа клип. Яңа костюмнар, бәлки булыр может. Яңартылган җыр, яңартылган клип, шул клип, яңартылган. Шул җыр яңартылган. Гомумән иҗат өлкәсендә нинди яңалыклар, яңа хитлар, клиплар бар? Шулай бит, өстәлеп бара. Бәйе без ай сайын берәр җырны тәкъдим итәргә тырышабыз. Инде ул күп кенә халыкка ишетелеп бетмәсә дә, инде безнең хәзер бит интернет челтләре шундан карап бара алалар. Нәрсәдер чыгарып торабыз әйе. Афәрин. Шулай кирәк тә, югалырга ярам. Һәм самый кызыгы кемдер тыңлап та бара әле. Тыңлыйлармы ни? Димәк, киләчәгең зур Илназ. Син лайыклы хитта туй җыры белән катнашасың. Менә бик күпләрне кызыксындырган сорау. Үзеңнең кайчан туйың була соң? Без туйларны итеп торабыз атна сайын. Менә күренеп торадыр инде безнең икебезне чагыштырганда кайсыбыз өйләнгән, кайсыбыз өйләнмәгән. Өйләнгән, идеаль, өйләнмәгән. Ни идеаль? Дөресен әйткәндә. Үтүкләнмәгән бит Мин өйләнмичә лучше шундый күлмәктә йөрим син. Да? Булай матур түгелме ни? Булай матур түгелме ни? Мин шаярам әлбәттә, шаярам. Инде ала берсә, үземнең Чатнага? ишетмәделәр икән. Бәлки. Әдәгез белән булай. Булай. Бәлки мин өйләнгәндер. Бәлки өйләнгән. Генә белмидер, бәлки өйләнмәгәндер. Бәлки. Но күлмәк подводит монда, күлмәк. Шуңа күрә инде ала берсә, йөзек. Юк. Ну, Синдә. Юк, була ике төрле мужиклар. Була чүпрәк, була чүпрәк булмаган. Шаршау. Кемнәрдер кия, кемнәрдер юк. Я, Илназ бик кызыгы. Туктап булмый менә. Гомер әдә Instagramга кагылды. Instagram синең өчен нәрсә ул? Instagram минем өчен ул гомумән башта Instagram чыкканда гына без аны гомумән нәрсә икәнен дә белмичә кызык өчен регистрация ясаган нәрсә. Хәзер инде ниндидер глобаль социаль сетькә әйләнде, шулай бит? Минем һәм минем өчен ул хәзер бүгенгә бик куркыныч нәрсә, чөнки нәрсә генә чыгарма, анда минем бит инде теге публика Сүгә башлыйлар. Yok, minikler, kстати, вообще молодцы. Нәрсә генә куйсам да, анда шул күлмәк, шул Сәйдә, шул минем күршедәге дядя Юраны куйсак та инде мәтәгә әзрәк кенә Танылган. Танылган. Барсы да теге бик әйбәт кенә кабул итәләр бит, шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә менә телевизор экраннары кашына аларга. Димәк, син халыкка аны дөрес иттереп күрсәтә беләсең Илназ. Синнән тора күбәйбер. Әйе, гомумән менә мин Сәйдә бик молодец ике туган апаның кызы инде ул, шуңа күрә менә бу архивта калсын әле. Сәйдә, сәлам. Сәлам Сәйдә, күргән булсаң, мин дә сәлам җибәрәм. Ул сөйләшә белми әле ул. Ярар, сөйләшә белгәч миңа сәлам әйтер алайсың. Кызык шутка булды. Әйе, монда көдрәк рәтмәс ем. Илназ, тагын бер генә сорау бирәм. Күпме подписчигың бар Instagramда? 80 мең якынча. Бу синең шын, әлбәттә, рекламасыз. 12 елдан алып барыла Instagram бите. Шуңа күрә, беләсезме, бәлки Instagram китер, бәлки бүтәне килер, ләкин инде Хәзер бар икән. Хәзер әйе, минем шуңа күрә инде ул подписчиклар бер социаль челтләрдән икенчесенә күчеп баралар, шуңа күрә бик зур рәхмәт менә тугрылыгыз өчен. Менә рәхмәт сүзләрен әйтеп җибәрәйдә мәйданнарга. Мәйдан телеканалына да бик зур рәхмәт язым килә, һәрвакыт менә шулай итеп теге Уги малай шикелле һәрвакыт теге якында матур итеп мине калдырмаган, унутмаганыгыз өчен, инде һәрвакыт яшь егет дип әйткәнегез өчен, һәм инде буйдак дип әйткәнегез өчен, еллар үтер, тагын бер 10-15 елдан мин шушы телеканалга тагын килермен сезгә кунакка. Әйе, менә буйдагы үзгәрсен, ләкин инде теге яше үзгәрмәсен шулай калсын. Рәхмәт Илназ, чын күңелдән бик зур рәхмәт, бик җылы аралашу булды. Алга таба да очрашулар насыйп булсын дигән теләктә калып дуслар. Хәзер клип. Эй! Күңелләрнең дүрләренә бәхет кереп урала. Инде йылы якты бәйрәм, бүген бездә туй бара. Әйдә киттек туйларга. Туйларның иң матуры бу. Ай, ай, ай. Татлы булсын
birlikte ya olsaydı bu tuğanlık Kıyaştan da yaktırar Şikerden de tatlırar Duylardın iman durup bu Ay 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 Aklı bulsun tatlı bulsan Duy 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 Duylardın iman durup bu Ay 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 Aklı bulsun tatlı bulsan Duy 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 Duylardan iman durup bu Ay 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 Haklı bulsun haklı bulsan Duy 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 Duylardan iman durup bu Ay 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 Haklı bulsun haklı bulsan Duy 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 Haklı bulsun haklı bulsan Duy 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 Әлки егеті Ринаш Шигапов һәр вакыт күтәренке кәйфтә. Бер кайчан йөзеннән елмаю китми. Җырчы тормышта да оптимист. Instagram битенә күз салсагыз, берсеннән-берсе позитив фотоларына тап булырсыз. Ринаш Шигаповның сез һаман бергә җыры өчен тавыш бирегәл дуслар. Яш кыз минем егет чак уйнама көлмә икән Сөймәдә имеш көймәдә тауларга менмә икән Әйтәләр дуслар көнләп мәксез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Туйларда үтте гомернең узмасы дип йөрмә икән Агарды чәчләр агармас утларга кердә икән Әйтәләр дуслар көнләп мәксез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Hey! Ne işisin sen? Şöyle. Tamşanı ver. İzlek. Sonkonuzda. Sonkonu bir. İkizle edeyim. Ne sakottan varsa. Sizden sonkonu edeyim. Hadi ne sakottan. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин.
Кадердә хөрмәттә сиңа тик туган җирдә икән. Оныклар үскәнчә яшә, ятка сер бирмә икән. Әйтсеннәр күрше буларны, сез һаман бергә икән. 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 Ләйсән Ихсанова музыкаль гаиләдә туган. Заманында Ләйсәннең әбисе бик матур җырлаган, ә бабасы баянда уйнаган. Әтием Бәрхет тавышлы иде. Ул 12 ел дәүләт җыр һәм бию ансамблендә хор җырчысы булды. Әтиемнең бер туган апасы Татарстанның атказанган артисты Наилә Вәлиева. Мин дә 3 яшемнән җырлыйм ди Ләйсән. Җырчы булуың гаҗәп түгел икән Ләйсән. Эстрадада якты йолдыз булып балкуыңны теләп калабыз. Ләйсән Ихсанова, син үз кешең.
Рақипова ялларын Мәскәү қаласында үткәргән. Кай вакыт жылы уядан чыгып, фикер туплау, көч җыю, уңай эмоциялар алу бик файдалы ди җырчы. Хәзерге яшьләр ялларны да Мәскәү хәтле Мәскәүдә үткәрә дип уйлап куйдым әле мин, дуслар. Без ичмасам киресенчә, шәһәр ыгы-зыгысыннан кайчып, гүзәл табигатьле авылга кайтып ял итәбез. Менә шунда ул җан рәхәте. Эльвира Рақипова яратканнар сөям дисә. Яратканнар әгәр сөям дисә, гүл чәчәкләр үрер дөньясы, күңелнең юк бердә үзгәрәсе, күңелнең юк бердә тынасы. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Яратканнар безне сөям дисә, артыр иде җирдән яхшылык. Яратышып яшик бу дөньяда, теләкләрне чынга ашырып. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Яратканнар бер шат сөям дисә, яшәү көче кунар җаннарга, хисләр белән җырлы моңнар үрет. Яратам дип әйтик ярларга. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Бездә бүген кунакта дуслар, Караш төркеме солисты Руслан. Сәлам Руслан, ничек хәлләр? Әйбәт, сезнеке? Әйбәт, Аллага шөкер. Исән сау килеп җиттек. Исән сау килеп җиттек, Аллага шөкер. Афәрин. Инде Руслан һәрбер килгән кунакка сораулар бирәбез. Әзерме? Әзер, Караш бирегез. Караш төркеме турында бигрәк тә булыр. Караш төркеме кайчан пәйда булды һәм син анда ничегрәк килеп кирдең дип әйтик? Әлеге төркемгә? Караш төркеме 2019 елның 9 февралендә барлыкка килде. Без үзебезнең беренче җырыбыз белән чыктык. Как раз үзебезнең Караш төркемен представляйтып. В общем, теге тарихны әйтсәк, инде Караш төркеме 2018 елның май айында оеша башлаганда, кастинг оештыра башлаганда, бик күп кешеләр килде һәм шул кастинг аша 10 кеше генә үтте. Анда җиңел генә булмады кастинг, анда бик күп экзаменнар булды. Нишләдегез, нинди имтиханнар бирдегез?
анда мастер-класслар болды, бию болды, өзіміздің номер көрсетірге керек болды кішіге. Шығыр да керек боландыр енді. Но көбірек теге бию формасына енді, жер формасына енді. Қайым өзімнің спорт яғын. Әғым, мәне Қараш деген исемні қайсыңыз ойлап тапты? Қараш, міне өзіміздің егітлері білен. Бір-біріңізге Қараш балдыңыз да, Қараш. Жоқ, ол Қараш деп, ол нәрсе аңлатам. Қараш ұршасы теге взгляд деп едінде. Ол біз не үшін Қараш? Ченке біз тырыштық енді өзіміздің түркі маша өзіміздің жерні теге яңа стилде көрсетірге. Яңа юнәліште. Яңа юнәліште. Шуаны теге өзіміздің Қараш болғач, Қараш деп атадық. Миңа қалса бек оригинал, бек матур исем. Шыннан да. Исте қала тұрған. Һәм енді міне бүгінгі күнде неше клибіңіз бар, һәм алға таба ниндирәк планнар белән яшисез? Бізде өзіміздің 3 клибіміз бар. Бірінші Ғозаблама клипі болды, екінші клип Мен Иреклі, һәм үшінші Тыңлама. Ну, в общем айтсаң бұлай енді 4 клип. Біздің міне 4-ші клип болды теге именно яңа жылның теге темасына бағышланған. Ол 3-4 клип деп айтсаң бұлай енді. Жырға келгенде көп ме жырығыз бар? Біздің өзіміздің 8 жырығыз бар. 8 жыр. 8 жырығыз, һәм міне әлі 9-ші жыры. Алла білсін. Әзірленіп ятам. Бұйық матур жыр болашақ. Өзіміздің тамашашыларға не болашақ енді теге сюрприз. Интрига расследование. Һәм енді алғата мына сольный концертларға келгенде бар ішінде ол һәрбір түркімнің, һәрбір жершінің аяқ басып келген вақытта ең бірінші қиялы зор бір сольный программа қойырға шылай бит. Андай қиялар білен яшисіз? Яшейбіз, команда яшейбіз, әлі біздің планлар бек көп. Қашан қарақ исән планда бармысың? Міне шушы жылға біз енді Алла бір сайышып бір сольный программа қояшақпыз деген. Қашан қарақ олар? Міне қазір теге тезген айта алмайым. Тезген айта алмайым, çünkü міне карантин, біз әлі міне карантин болмаса әлі біздің пландар көбейді әлі ол уақытта. Бұлар Алла берсін. Бұлар берсін, қазір де пландар бар, қазір бек сөйлеп отырас келмей бүтін пландар тұрды. Кішіге не бұл? Сыр болып қалырға тиіш, шылай бет. Һәм енді мейданларға матур тілеклерін айтып жіберсең, Руслан? Мейдан каналына бек көп рәхметлерімін айтасы келе, оларға енді ішлерінде оңғышлар тілеймін. Көбірек тамашашылар болсын сіздің һәм енді Қараш түркімі үшін тауышлар юллағыз. Һәм біздің үшін тауыш беріңіз. Қазір клип. Сен янда болсаң, бақыт көзлерімді, сен янда болсаң, жылы көңілімді, жүрегімді, сүйу хислері дірлі яна. Сен янда болсаң, бақыт көзлерімді, сен янда болсаң, жылы көңілімді, жүрегімді, сүйу хислері. Yanımda bulmasam da yaşa kuyra Sözlerin, senin nazlı sözlerin Başkalar karşıdırsa da özün koyla Ağlarının fikrin Tınlama Kışkırma Hulkunu көрсетме Өз fikrin koya Sen olardığına tınlıysan Qora mаңа Bızına tügісine Belki керек өзгеру миңа түгіл сиңа өзіңе Кімдер олар Ораға уралылар Нишли олар Күншілеріне Yolған сөздеріне Сен қартыңлама Yanımda Sine güne Teliyim Min duyarga Yürdem Yüreğimnin türünde Sen yanda bolsan Baqıt gözlerimde Sen yanda bolsan Жылы көңілімде Yüreğimde Suyuq hislerim Biz birge bulsak da uyların yırakta Uylama, suyu bilen oynama Baqıt dolu günler güde bizi alda Var dik ağlarına Tınlama
Яшь җырчы Зарина Асылкаева лайыклы хитта «Чәчәкләр» җыры белән катнаша. Зарина үзе чалмабаш, ягъни пион чәчәкләрен ярата икән. Җырчы чәчәкләрне кабул итәргә дә, бүләк итәргә дә яратуын әйтеп узды. Бу көннәрдә Зарина әнисен матур чәчәк бәйләме белән сөендергән. Сәбәбе юк, әниемне сөендерергә генә теләде ди ул. Димәк, Зарина Асылкаева «Чәчәкләр» җыры белән. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, һауларын, кызылын, акларын. Минем бит җаныңа үрелеп, наз көтеп тилмергән чакларым. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да алырның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да алырның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, чәчкәгә чәчкәләр сыңарым. Йөрәгең эчесе сагышта, мин сиңа җылымны урармын. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да алырның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр тиз сула димәсин, алтында байлыкта бер көнлек. Гөлләрен китергән мәхәббәт, чәчәкле сөюен гомерлек. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да алырның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да алырның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Гөлләрең сөюен билгесен. Жылы җилләр булып студиябезгә чибәр, моңлы кызыбыз, минем якташым Зарина Хәсәншина килеп керде. Әссәламу алейкум дустым. Сәлам Илгәрәй. Ничек хәлләр? Бик яхшы, нәкъ үзегез кебек, нәкъ мәйдан каналы кебек менә балкып торам. Менә без субханалла күреп торабыз Зарина. Инде без һәрбер килгән кунакка сораулар бирәбез. Әзерме? Әзер. Кузгалдык. Менә син тамашачыга Казан егетләре белән ак чәчәкләр җыры аша танылдың. Ничегрәк уңайлы, төркем белән җырлавымы яисә үзең генә? Ну, беләсеңме, мин төркемдә булып та үзем генә җырлыйдырым, төркемсез дә үзем генә җырлыйм. Гомумән әйткәндә мин солистка дип әйтсәң дә була. Егетләр белән инде безнең бер-ике генә дуэт, һәм шуларның берсе әлбәттә чынлап та ак чәчәкләр җыры. Ләкин миңа бар җирдә дә бик рәхәт җырларга. Менә бит. Зарина, тагын бер сорау бирегәр, Instagram белән бәйле булган. Instagramда подписчикларыңның артуы сәбәбе каян күрәсең? Үзең рекламировать итепме, яисә үзең анда гифтларда катнашыпмы?
Yok, ул гифлар ниләр белән гомумән кызыксынганым юк, ләкин менә бигрәк тә карантин вакытында мин үземне кулга алдым. Мин әйтәм, менә нәкъ шул момент, хәзерге шул момент белән кулланып калмасам булмас дип, клиплар төшерә башладым үзебезнең авылда. Төрле видеоларга төшерәм үземне, ашауны да, нинене бөтенесен. Һәм менә бу да инде миңа берничә дистә кешене алып килде, подписчикларны. Моның да булышлыгы тидер дип уйлыйм. Күпме подписчигың бар? Ну, алай бик күп түгел инде, ләкин 11-4. Бигрәк яхшы бу 11-4, бу инде бүгенге көндә бик яхшы Әйе, күренә. Гомумән Instagram синең өчен нәрсә ул? Минем өчен беләсеңме, ул ниндидер бер менә хәзерге фотоальбом кебек. Һәм бу инде теге безнең битебез ялгыш кына, ничек дип әйтә, урысча әйтик инде, удаляться ителмәс дигән өметтә калып, инде бик күп еллар үткәч безнең балалар хәтта оныклар карарлык бит булсын иде. Чөнки хәзер бит бөтен нәрсә онлайнга күчә, шулай бит. Һәм инде менә бу чынлап та мин анда истәлекле ниндидер фотолар кертергә тырышам, ниндидер үземнең тормышымда хатирәләрне кертергә тырышам. Һәм менә буларның барысында подписчикларым гына түгел, инде минем якыннарым да карар дигән өметтә. Ай, молодец, субханалла. Сөйләвең менә тыңлап торган сайын тыңлыйсың гына килеп тора. Зәринә, иҗатка килгәндә яңа җырлар языламы? Гомумән синең әле үзеңнең сольный концертың булганы юк дип беләм. Юк. Планда бармысың? Планда әлбәттә бар, һәм планда беләсезме, эшләгән, аны менә мин максималистка дип әйтсәм дә була үземне, һәм минем аны инде тулысынча, гел бүтәнчә, гел аерылып тора торган концерт ясыйсым килә. Менә теге галочка өчен генә түгел, инде бөтен нәрсәләрне аерылып тора торган концерт ясарга теләптән чыгып, әлегә мин аны эшли алмыйм. Шуның өчен менә хәзерге вакытта ничек шулай теге планнар гына төзим. Булай репертуарында күпме җырың бар? Бер 15-ләптер. Миңа калса, инде сольный программа куярга кирәк, Зәринә, әзерләнергә кирәк. Тырышабыз, әкрен генә. Калабыз, Алла берсә көтеп калабыз. Һәм инде мәйданларга матур теләкләреңне әйтеп җибәрсәң. Мәйданнарга бары тик иң изге, иң яхшы теләкләр, менә башыгызда йөрткән, уегызда йөрткән бөтен планнарыгыз, бөтен теләкләрегез, бөтен хыялларыгыз да кабул булсын иде. Иң бәләкәеннән башлап, иң зурысына кадәр. Ой, Зәринә, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Алга таба да синнән көтеп калабыз яңа иҗат җимешләре, яңа клиплар. Һәм саубуллашабыз. Пока. Пока. Хәзер клип чакыруыңа. Шақырасың өзің артыңнан, шул җилләремә сиритте җаным.
махаббат сатылам. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма. Җилләр тынса шаян җилләремне, тилек күңелем мәзлеп сагына. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма. Җилләр тынса шаян җилләремне, тилек күңелем мәзлеп сагына. Безгә бирелгән вакыт күз ачып имганчы узды да китте. Лайыклы хит тапшыруның кайсы җырчысы ошады һәм күңелегезгә кайсысы ятты. Аның өчен хәзер үк мәйдан.тв сайтына кереп тавыш бирегез дуслар. Ә мин сезнең белән төгәл бер атнага саубулашып торам. Шушы вакытта, шушы урында күрешербез. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй.